Эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре студияда Резида Шамсуллина бүгенге программада. Кич белән шәһәр ишеге алларында автомобиль өчен урын табу дигән квест башлана. Әмма кайберләрендә машина кую урыннары булмау проблемасы халыкның куркынычсызлыгына да йогынты ясый. Шевченко урамындагы юл өслеген ремонтлый башладылар. Төзүчеләр проспектыннан Риза Фахретдин урамына кадәр 3 чакрым участокта эшләр башкарылачак. Бернинди шартларда безнең солдатларның сугышчан рухын юкка чыгара алмаячак. Моның ачык үрнәге Ёш кушаматлы махсус хәрби операция сугышчысы. Кичә Шевченко урамындагы юл өслеген ремонтлый башладылар. Төзүчеләр проспектыннан Риза Фахретдин урамына кадәр 3 чакрым участокта эшләр башкарылачак. Транспорт хәрәкәте өчен полосалар чиратлап ябылачак. Машина йөртүчеләрне алдан ук уңайлы маршрут планлаштыруларын сорыйлар. Моннан тыш гомуми узунлыгы 35 чакрым булган тагын 50-гә якын участок ремонтланачак. Исемлекне безнең сайтта QR-код буенча күчеп карарга була. Администрация матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, ул тагын тулыланачак. Шулай ук быел тормыш өчен инфраструктура илкүләм проектын гамәлгә ашыру дәвам итә. Аның буенча төбәк әһәмиятендәге юлларның гомуми узунлыгы 18 километрдан артык булган 5 участогына капиталь ремонт ясалачак. Кич белән шәһәр ишеге алларында автомобиль өчен урын табу дигән квест башлана. Әмма кайберләрендә машина кую урыннары булмау проблемасы халыкның куркынычсызлыгына да йогынты ясый. Әлмәт ишеге алларының бер өлешенә гадәттән тыш хәлләр очрагында махсус транспорт эләгә алмаячак. Тор ишек алдын без шәһәр үзәгендә Шевченко урамында таптык. Монда хәтта җиңел автомобильгә дә сак кына узарга кирәк. Гадәттән тыш хәл булган очракта янгын сүндерү машинасы тор юлга сыймаячак, яисә автомобильләргә зыян китерәчәк. Ну тут постоянно скорые стоят уж, и они вот... Монда ашыгыч ярдәм машинасына алды белән кирип, арты белән чыгарга туры килә. Чөнки монда уза алмыйлар, янгын сүндерүчеләр турында әлегә белмим, күрмәдем. Ни скорая, ни пожарная. Ашыгыч ярдәм дә, янгын сүндерүчеләр дә үтә алмыйлар. Чөнки машиналар комаучаулый, махсус машиналар ирекле кирип йөрсеннәр өчен парковка юк. Мин машинаны күпләр кебек үк читкә куям, чөнки ишек алдында тукталыр өчен урын юк. Шәһәрдә ниндидер чаралар узган вакытта гомумән үз ишек алдына керә алмыйсың. Янгын сүндерү машинасының киңлеге 2,5 метр. Бу инде юлның буш өлешеннән күбрәк. 5 катлы йортка керү өчен норматив аннан да күбрәк 3,5 метр тәшкил итә. Әмма шул ук вакытта тротуарлардан да файдаланырга мөмкин. Приехав на пожар, они Янгынга килгәч алар үтә алмасалар, беренче эш итеп бездә кеше гомерен саклап калу тора. Ягъни бу чаралар җәя үткәрелә. Бу проблема күп ишеге алларына кагыла. Парковка урыннары җитмәү сәбәпле халык автомобилен юл кырыенда калдырырга мәҗбүр. Машина кую урыны каралганмы, юкмы, һәр хәлдә автомобильне калдырганчы, ул гадәттән тыш хәл вакытында киртә булмасмы икәнен уйларга кирәк. Хотелось бы обратиться к жильцам домов. Күп фатирлы йортларда яшәүчеләргә мөрәҗәгать итәсе килә. Автомобильләрегезне һәр вакыт моның өчен билгеләнгән урыннарда куегыз. Кирү юлларын каплamaгыз, чөнки янгынга барганда сезнең автомобилегез янгын сүндерү машинасына комаучауларга мөмкин. Һәм без янгын чыккан урынга вакытында килеп, янгынны сүндерә һәм кешеләрне коткара алмаячакбыз. Бернинди шартларда безнең солдатларның сугышчан рухын юкка чыгара алмаячак. Моның үрнәге Ёш кушаматлы махсус хәрби операция сугышчысы. Хәрби бурычын үтәгәндә дошманның чираттагы һөҗүменнән соң ул аякларын югалта. Ләкин бу сынаулар иратны сындырмый. Хәзер ул туганнары һәм якыннары ярдәме белән яшьләр арасында патриотик эш алып бара. Шулай ук волонтерлар штабы аша хезмәттәшләренә булыша.
Yosh кушаматлы сугышчы тормышта оптимист егет, нәкъ менә шушы сыйфаты аңа бернигә дә карамастан алга барырга ярдәм итә. 2023 елның июлендә ул оборона министрлыгы белән контракт төзи һәм ил чикләрен сакларга китә. Работал на севере. Мин төньякта эшләдем, нәкъ менә шул вакытта мобилизация башланды. Мин дә үземне тикшереп карарга теләгән идем, ләкин барып чыкмады, контракт төзергә туры килде. Бу карар аны штурм разведкасы отрядына пилотсыз очкыч операторы итеп китерде. Яшь егет әле кадет чагында ук хәрби эшне белү аңа тормышта кирәк булыр дип уйлаган. Өстәвенә ватанпәрвәрлек аның канында. У меня связано с дедушкой. Дедушка у меня тоже воевал. Минем бабай белән бәйле, ул да 41-45 елларда сугышта катнаша. Ул шулай ук үз-үзен тикшерергә карар кыла. Фронтта yosh кушаматлы хәрби чынбарлык белән очраша. Хезмәт иткән дәвердә ул контузиядә, бот ярасы да ала. Ләкин бернинди кыенлыклар да аның рухын сындыра алмаган. С детства такой. Бала чактан ук мин позитив һәм алгы сызыкта да оптимист булдым. Бу булыша иде. Бурычларның берсен үтәгән вакытта көчле һөҗүм булган. Аларның берсеннән yosh качып өлгермәгән һәм нәтиҗәдә аның аяклары яраланган. Они вытащили с первого бата. Сугыш кырыннан 1-нче батальондагы егетләр тартып чыгардылар һәм 8 километр күтәреп бардылар. Шуннан соң 4 айга якын госпиталь, тернәкләнү һәм кабул итү стадиясы. Сугышчының төп таянычы аның оптимистик рухын сүндерергә бирмәүче гаиләсе. Эти дети, дочь с сыном. Минем балаларым да кызым һәм улым шулай ук мине хуплыйлар, шушы ярдәм аркасында мин яшим. Хәрби батырлык өчен медале һәм батырлык ордены белән бүләкләнгән. Бүген сугышчының төп ярдәмчесе электр коляскасы. Ләкин тиздән yosh үз аякларында йөрер дигән өмет бар. Хәзер ул протезлау этабын уза. Аңа күп хәрәкәтләнергә туры киләчәк. Ират ышанычлы тыл штабы волонтерлары сафына басты. Дальнейшие планы участвовать здесь, обучать новое поколение. Киләчәктә биредә яңа буынны укытуда катнашырга һәм ышанычлы тылда ниндидер ярдәм күрсәтергә ниятлим. Матур үсемлекләр дә куркыныч була ала. Гади газонда үскән үлән кемнеңдер сәламәтлегенә зыян китерү көченә ия. Мәсәлән, Тилебәрән урлыгы Радищев урамында үскән. Гариза буенча аны чапканнар, ләкин кайбер урыннарда ул әле калырга мөмкин. Әлмәттә һәр ишек алдында матур агачлар, куаклар һәм үсемлекләр очрый. Әмма аларның кайберләренең куркыныч булу мөмкинлеген барысы да белми. Радищев урамында яшәүчеләр Тилебәрән урлыгына игътибар иткәннәр. Куркыныч нейротоксин ачык кулланышта үсә икән. Мөрәҗәгатьтән соң җаваплы хезмәтләр бу участокны чаптылар, әмма өлкәннәргә игътибарлы булырга һәм балаларны кисәтергә кирәк. Беренче билгеләр барлыкка килгәч, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә зарур. Может проявляться Координация бузылуы, игътибарның начарлануы, галлюцинацияләр, баш авыртуы, күңел булгануы, косу күзәтелергә мөмкин. Кардиотоксик үзлеккә ия агылу үсемлекләр нейротоксик тәэсир күрсәтергә мөмкин. Бу үсемлекнең теләсә кайсы өлешен азык итеп куллану бик куркыныч. Табиблар сүзләренчә, барлык агулануларның 5% нәкъ менә үсемлек белән агулануларга туры килә. Куркыныч төркемдә әлбәттә балалар, өлкәннәр һәм традицион медицина белән шөгыльләнмәгән кешеләр. в наше время, советское нас учили. Совет заманында безне басуга алып барып өйрәтәләр иде, кайда нинди үсемлек икәнен. Монда хәтта ерак йөрергә дә кирәкми. Менә монда ишек алдында да күрсәтергә мөмкин. А почему? Юк, кагылмыйм да, мин аның агылу икәнен беләм. Үләннәрне чабу идарәче компаниялар карамагында, шуңа күрә әгәр ишек алдында куркыныч үсемлек күрсәгез, коммуналь хезмәтләргә хәбәр итегез. Әлмәтне 115 мең үсемлек бизәячәк, аларны шәһәрнең автомобиль юллары идарәсе хезмәткәрләре утырта башлаган инде. Чәчәкләр шәһәр клумбаларында күренәчәк. Быел Әлмәтне петуниялар, бәрхет гөлләре, колиуслар, цинарарилар һәм башка чәчәкләр ямьләндерәчәк. Ә хәзер спорт яңалыклары турында. Татарстанның көньяк көнчыгышыннан һәм якын төбәкләрдән 60 боксчы Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгы һәм сугышчы интернационалист Денисов истәлегенә бокс буенча ачык икенче төбәк-ара турнирда катнашты. Ярышлар Рус Акташында узды.
Рингта барлығы 30 көреш үтті. Медальлерден тыш спортчылар махсус бүлеклерге лайық болдылар. Ең яхшы техника үшін һәм җиңүгә омтылыш үшін. Ярышларда тәҗрибәле спортчылар да, бокска әле яңа килүчеләр дә бар иде. Әлмәт спортчысы пауэрлифтинг һәм штанганы күтәрү буенча Балкан Open халыкара ярышларында чемпион булды. Моннан тыш Ришат Фаттахов М2 ветераннары штанганы яткан килеш өтү номинациясында алтын медаль алды һәм ветераннар арасында абсолют чемпион булды. Ярышларда Болгария, Венгрия, Румыния, Сербия, Хорватия, Босния һәм Герцеговина, Греция, Македония, Черногория һәм Россиядан иң яхшы спортчылар көч сынашты. Әлмәтле Арнольд Классик ярышына сайлап алу турниры узды һәм июньдә Сочига барачак. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.